һәм Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артисты, Хәрәкәттә бәрәкәт проекты кураторы Алсу Хәбиб кызы Мәгъсумҗанова. Гүзәл, иң беренче булып сүзне сезгә тапшырабыз. Бүген үк нинди проект старт ала, җәйге сезонда нинди яңалыклар көтелә? Шулар хакында кыскача гына. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле журналистлар. Сезне күрүгә бик шатбыз. Әлбәттә, инде милли проектлар дигәндә бездә алар бик күп. Без көндә нәрсәдер уйлап чыгарыр идек. Тыелып кына торабыз, чөнки финанслар җитмәү. Болай инде идеяларыбыз бик күп һәм аларның инде күбесен барыбер тормышка ашыра алдык һәм кайберләре инде 4нче тапкыр үткәрелә быел. Шуның белән без бәхетле, чөнки бер тапкыр чараны үткәрү ул бер нәрсә, инде менә кабат-кабат традицион рәвешкә әйләндерү инде ул бөтенләй башкача. Ләкин шулай да мин бүгенге чара белән башлап җибәрәсем килә. Ул безнең Апуш бәйрәме бүген. 5 студияда Ленин мәдәният үзәгендә, Сәйдәш мәдәният үзәгендә, Мәскәү мәдәният үзәгендә һәм Чулпанда шөгыльләнүчеләр безнең барысы бергә җыелып, шулай ук Апуш нәниләребез бар. Алар инде мәктәптә шөгыльләнә, 27нче мәктәптә. Барысы бергә җыелып, быел шундый бүген тамаша булачак 16:00 сәгать 4-тә. Әгәр дә инде вакытыгыз, теләгегез, мөмкинлегегез булса, рәхим итегез, зинһар. Без бик шат сезне күрергә, чөнки чыннан да балалар бик тырышты. Җитәкче Алия Файзрахманова да инде бер ай бары тик шушы бәйрәм белән генә яши, безнең педагогларыбыз. Шуңа күрә монда инде башта шундый гаилә темасына багышланган бәйрәм, презентация беренче тапкыр Апуш клибын тәкъдим итәләр. Аңа кадәр инде сәгать 4ләрдә торып, кырларга барып төшерделәр. Казан буйлап, шуңа күрә инде бу клипны үзебез дә күрмәдек, сер итеп саклыйлар. Һәм кичке уеннар белән дәвам итәргә тиеш иде, һәм татар дискотекасы белән. Менә әле яңгыр, инде кичкә таба бераз яңгыр бетәр дигән ышанычта калабыз. Болай инде әле без яңа гына брифингтан кайттык. Министрлар кабинетында Сабантуйга багышланган. Әлбәттә, инде Сабантуй турында аерым сөйләргә кирәкме, юкмы, бәлки сорауларыгыз булыр. Кыскача гына әйтеп китәм. 23 көнне 3 мәйданда традицион рәвештә безнең Сабантуй һәм инде Казан Сабантуйының төп площадкасы ул Мирный бистәсендә, Каенлыкта, һәм инде аны бөтен кеше дә белә. Бу инде безнең бөтен республиканың ниндидер нокта куелган урыны, республика Сабантуйларына дияргә кирәк. Монда 14 подворье, ишек аулары, аларның һәрберсендә мастер-класслар, төрле уеннар, татар халык ашларының презентациялары һәм быел тагын бер яңалык Сабантуйда, ул республикада алдынгы урыннарны, көрәшчеләрне без Казанга туплыйбыз. Бүтән вакытта теге каян заявляться итәләр, шуннан барсында ярыштырадык, ләкин быел без нәкъ менә Казан Сабантуенда, Мирный бистәсендә көрәшчеләр көрәшче исемен алган районнардан көрәшчеләр үзара сынашачак. Бу безнең Марат Готовичның шундый фикере иде, һәм без менә аны тормышка ашырабыз. Тагын нәрсә, безнең инде Алмачуар пьесалар конкурсы турында Айсылу тәфсилләп сөйли. Ул безнең милли проектлар арасында яңалык. Ни өчен барлыкка килде ул Алмачуар? Чөнки без Апуш балалар студиясында эшләгән педагогларның тавышын ишеттек. Алар инде безнең пьесалар җитми, бигрәк тә күп персонажлы пьесалар юк, бигрәк тә заманча пьесалар юк дигән менә шушы фикеренә кушылып, Алмачуар пьесалар конкурсы бар, тик татар телендә. Әгәр дә хәтерләсәгез, Кореев театрында Асыл драматургия конкурсын без башлап җибәргән идек. Аның кызганычка каршы 2 сезон гына булды да дәвамы булмады. Ләкин инде менә шушы Асылдан аермалы буларак Алмачуар ул нәкъ татар телендә пьесалар конкурсы. Август ахырында Милли кием була 30 августта, аңа кадәр инде Казан тавышлары турында шулай ук сез беләсез. Ул мэрия балконнарында без татар һәм рус телләрендә шигырьләр яңгыратабыз. Гомумән шундый бик тәэсирле, образлы
театральләштерелгән форма алдык. Һәм инде ул чыннан да бик күп кайтавазлар алабыз без социаль челтәрләрдә дә, болай да ел дәвамында да, хәтта иҗатчыларның үзләре тарафыннан да, инде безнең древо жизни, хәрәкәттә бәрәкәт һәм башка конкурслар, проектлар турында кызларыбыз сөйләр, аларга да сүз калсын. Хәрәкәттә бәрәкәт турында гына әйтеп китәм, ул безнең чын мәгънәсендә халыкчан проектка әйләнде. Шулай ук 4нче тапкыр үткәрелә, 4нче ел. Һәр атна кич безнең җәй буе үткәреләчәк. Ләкин без атна кич бу атнаны күчертергә булдык, чөнки көне буе яңгыр күрсәтә, шуңа күрә инде беренче дәресебезне монда яңгырдан башлыйсыбыз килми, чөнки без узган елгы биючеләрне, оештыручыларны бүләкләргә дә теләгән идек. Шуңа күрә 16 июньнән, 13 июньнән, ягъни киләсе атна кич без сезне хәрәкәттә бәрәкәттә көтәбез. Беләбез, журналистларның күбесе, һәрбер хәрәкәткә йөрүчеләр дә бар. Журналистлар арасында да бик яраталар бу проектны. Рәхмәт. Рәхмәт, Гүзәл. Алайса, Фәнзилә апа, сезгә сүзне тапшырабыз. Древо жизни байтирәк проекты бу ел нәрсәләргә багышлана, аның төп темасы нәрсә булачак? Без инде аны татар телендә байтирәк дип атыйбыз. Һәм безнең бу проект Татарстанда яшәүче төп дип әйтик инде җирле халыкларга багышланып үткәрелә. Быел ул 3нче тапкыр үткәрелә һәм инде локациясе хәзер инде традицион дип әйтик. Узган ел 4 тапкыр без үткәрдек Горький исемендәге ял паркында. Быел да шушы ук мәйданда, ләкин бераз гына яшел элеккеге Сабантуй үтә торган яшел мәйданда булачак. Быел гаилә елы булу сәбәпле Россия Федерациясендә безнең инде төп игътибар биреләчәк. Ул була безнең 3нче июльдә. Ул шәршәмбе көнне була. Кичке сәгатьләрдә үткәрәбез бит инде без эштән соң. 18 сәгатьтә башланып китеп, каядыр шул 20-20-дә 30 сәгатьләрдә тәмамланыр дибез. Быел 7 төп дип әйтик инде Татарстанда яшәүче җирле халыкның туй йолаларына багышланып үткәреләчәк. Бу проектның аның үзенең эчтәлеге генә түгел, аның формасы бар. Ул беренче чиратта танып белүгә күз алдында тота һәм инде 100% дип әйтерлек интерактив мәйданнарда без инде анда бары тик төп концерт мәйданы гына, анда да безнең беркадәр остаханәләр белән үрелеп барыла ул. Быел инде безнең әгәр дә теләге булган кешеләр, казанлылар, Казан кунакларын без инде менә бергәләп 7 халыкның 7 төрле туен билгеләп үтәргә, туйга бәйле монда инде билгеләп үтәү дигәндә, туйга бәйле төрле формадагы интерактивларда катнашу, шул ук вакытта әйтегәндә теләге булганнар килеп, удмурт телендә туй котлау җырлары, кодагыйлар җырларын җырлауны да күз алдында тотабыз. Һәм инде безнең исәптә бар быел Димче карчык пишмагын оештырып карау, ул шулай ук интерактив. Бүгенге көндә без инде беләбез, ул шактый популяр формат. Ул интернет формат популяр, ләкин без аны менә чыгармакчы булабыз. Әлеге мәйдан кысаларына ничек килеп чыгыр һәм ничек оештырабыз бу сорауга инде әлбәттә сез безнең янга килгәч, безнең проектны күргәч, әгәр дә инде сез өйләнмәгән яисә кияүгә чыкмаган туташлар, егетләр икәнсез, анда инде сез үзегез теләгәнчә, үзегезчә ниндидер парны үзегезгә сайлау мөмкинлегегез булыр, ләкин ничек, ул инде әлбәттә аның эчтәлеген сөйләп тормыйбыз. Димәк, безнең анда татар туе да була, рус туе да, чуваш, марий, мордва, удмурт һәм инде татарлар белән бер утарда, безнең инде керәшеннәребездә без бер утарда булачакбыз. Аннан соң бик күп остаханәләр, шул ук вакытта инде без туй йолаларына бәйле кайбер ризыкларында авыз итәргә мөмкинлекләр эшләрбез дибез. Һәм бик күп интерактивлар күз алдында тотабыз. Шуңа күрә рәхим итеп килегез 3 июль һәм 7 августта. Менә иртәгә без инде республикада теләге булганнарны әлеге форматка әзерләү йөзеннән, шул ук вакытта безнең бик күп республикада белгәнебезчә июнь ае һәм июльнең 1 декадасында
халык бәйрәмнәре уздырыла бит. Шушы халык бәйрәмнәренә туй форматында алып чыгу, һәм инде туйлар белән, туйларның традицион туйларның ничек баруы белән таныштыру йөзеннән без инде үткәрәбез иртәгә семинар. Бүгенге көндә безнең язылдылар 60-ка якын кеше, 56 кеше инде менә исемлеге җибәрде, заявка булды. Туй белән эшләүче, дип әйтик инде, туйны өйрәнүче галимнәр белән бергә фольклор төркемнәре җитәкчеләрендә инде остаханәләр белән без иртәгә сәгать 10-нан кичке 5-кә кадәр шушы эштә булачакбыз. Шуңа күрә без инде кызык булыр дигән өметтә торабыз. Барысына моның өчен эшлибез. Төрле формаларны уйлыйбыз. Утарлар инде һәрбер туй утары дип әйтик инде, ул үзенчәлекле эчтәлектәдер дибез, булыр дибез. Өметебез зур. Әгәр дә сез дә безнең янга килсәгез, сез безнең белән катнашып, кара, утмуртларның шушындый икән, карап, әле анда тагын безнең планыбыз бар. Киленнәр һәм кияүләр, кәләш һәм кияү дефилеларын үткәреп карау, аутентик костюмнар белән планнарыбыз зур. Инде бәя бирүчеләр беренче чиратта әлбәттә безгә килүчеләр һәм инде тарихи бәяне бирәсез журналистлар әйткәнебезчә. Көтеп калабыз. Кызыклы проект булырга шап тора. Рәхмәт Фәнзилә апа, иртәгә буласы семинар кайда узачак? Тагын бер генә җөмлә бар икән. Безнең 2-7 август көнне без туйга чакырмыйбыз. Сезне туйдан соң бит инде табигый рәвештә гаилә тулы булсын өчен бәби туарга тиеш. Без инде балалар дөньясына чакырачакбыз. Анда инде күз тимәсен өчен нәрсә эшлибез, балалар уеннары, бишеккә нәрсәне салабыз, ни өчен монсын салмыйбыз, монсын салсаң нәрсә була. Менә шундый гаҗәп кызыклы гына гаилә елына бәйле без инде август аена тулы гаилә булмакчы булабыз. Семинар иртәгә халыклар дуслыгы йортында. Анда сезне әгәр дә киләсе икән, журналист дип әйтәсез икән, сезне без каршы алырбыз. Теләгегез бар икән, сертификатта тоттыра алабыз. 8 сәгатьлек шушы семинарда, методик семинарда катнаштыгыз дигәнне, әгәр дә сез инде кичке 5-кә хәтле безнең белән булсагыз. Сәгать 10-да башлыйбыз, сәгать 17:00-дә безнең инде исәбебез тәмамлау. Рәхмәт. Айсылу, сүзне сиңа тапшырабыз. Бәйгеләр диде инде гүзәл, менә Алмачуардан кала тагын нинди бәйгеләргә старт бирелә һәм аларда кемнәр катнаша ала? Шулай да Алмачуардан хәерле көннәр башлап җибәрәсем килә, чөнки шартлар белән таныштырып китәргә кирәктер безнең укучыларны, журналистлар бит инде таныштырып китәрләр әлеге конкурс турында. Димәк, Алмачуарда без номинациялар билгеләдек. Ничек итеп уйлаштык башта, ниндирәк пьесалар кирәк безгә, нәрсәгә кытлык күбрәк. Һәм инде шундый безнең монда яшь аермасы буенча булачак пьесалар беренче чиратта балалар дибез бит инде. Без балаларны шартлы рәвештә 11 яшькә хәтле дип алдык. 11 яшькә хәтле балалар өчен язылган татар телендәге пьесалар һәм 11 яшьтән алып 16 яшькә хәтле булган яшүсмерләр өчен шушы аудитория өчен язылган пьесалар. Менә шушы ике зур төркемгә бүләбез башта. Аннары булар тагын үзләре ике төркемгә бүленә. Монда инде күп персонажлы пьесалар һәм аз персонажлы пьесалар. Ни өчен шулай дип бүләргә булдык? Чөнки беләсез инде безнең бит инде менә шушы ук театр хәрәкәте балалар арасында бик көчле бара хәзер. Мәктәпләрдә, шәһәребездә бик күп студиялар ачыла. Һәм әлеге студияләргә бик күп балалар йөри. Аларның һәрберсе дә әлбәттә инде спектакльләрдә катнашасы килә. Менә шушындый күп рольле, күп персонажлы безнең пьесалар күп түгел, юк дәрәҗәсендә. Шуңа күрә менә хәзер шундый максат белән әлеге конкурсны игълан итәбез. Менә шушындый күп персонажлы татар телендә пьесаларда булсын иде дигән теләгебез. Аз персонажлы һәм күп персонажлы. Ни өчен аз персонажлы? Чөнки нәкъ менә мәктәпләрдә үзегез беләсез, анда теге төп геройны уйнарлык балалар күп түгел. Шуңа күрә алар киресенчә аз персонажлы сорый. Ләкин инде бу безнең барыбер дә апуш белән мәктәпләр өчен генә түгел, әлбәттә пьесаларыбыз. Монда бөтен милли театрларга да мөмкин, шул ук Чуаш Мары тәрҗемә итсәләр инде, әгәр дә ошаса киләчәктә. Һәм инде безнең Кореев театры, Әкият театры, Курчак театры куя алыр дип өметләнәбез. Иң яхшы җиңүчеләр булачак әлбәттә һәрбер номинациядә. Беренче, икенче, өченче урын булачак һәм суммалар дип әйтсәк, әгәр дә инде беренче урын яулаган безнең авторыбызга без тапшырабыз 110 мең сум, икенче урын 90 мең сум, өченче урын 70 мең сум акча. Һәм бу җиңүчеләр безнең 12 булачак. Барлык номинацияларда карап чыксак, 12 җиңүче булачак. Һәм инде шушы
аларның әсәрләреннән, пьесаларыннан торган җыентык чыгару да планда бар безнең быел. Һәм инде журналистларга шулай мөрәҗәгать итәсе килә. Безнең бер педагог бар иде, драматургия буенча Юлия Тупикина. Һәм ул әйткән, һәрбер журналистта драматург йоклый дип. Шуңа күрә әйдәгез, уятыгыз үз драматургларыгызны, безгә кушылыгыз. Менә гаризаларны 1 сентябрьгә хәтле юлларга була. Димәк, гариза һәм пьесаны безнең шарт буенча 2 пьеса юлларга мөмкин бер автор татар телендә, димәк. Һәм безнең инде жюри әгъзалары авторларны белмәячәк. Алар без бу эшләргә барлык соннар гына куеп чыгачакбыз. Һәм инде алар шушы соннар арасыннан җиңүчеләрне сайлаячак. Азактан гына без авторларның җиңүчеләрен кем икәнлеген ачыклаячакбыз. Ягъни инде жюри безнең белмәячәк, булар кем язганын. Шуңа күрә менә 1 сентябрьгә хәтле без инде көтеп калабыз, димәк, гаризаларны. Нинди электрон адреска конкурс kazan@mail.ru электрон адресына. Бу мәгълүмат безнең мэрия сайтында да бар. Тулырак карасагыз, анда инде без аның нигезләмәсен дә урнаштырдык. Бу менә Алмачуар бәйгесе буенча. Инде чираттагы бәйгегә безгә күчәбез. Ул инде 3нче тапкыр үткәрелә быел. Саумы Казан, здравствуй Казань. Бәйгесе 1нче елны әгәр дә без аны әдәби конкурс итеп игълан иткән булсак, һәм анда язучылар көч сынашса, икенчесендә былтыр безнең рәссамнар Казанга багышланган әсәрләрен, картиналарын иҗат итте. Инде быел без декоратив гамәли сәнгать бәйгесе игълан итәбез. Бүләкләү фонды шулай ук 2 миллион сум булып кала безнең шушы җиңүчеләребез арасында. Димәк, без аларга акчалата призлар, бүләкләр тапшырачакбыз. 4 юнәлештә быелгы бәйгебез безнең күн эшкәртү, керамика, киез басу һәм чигү. Менә шушы 4 юнәлештә 18 яшьтән өлкәнрәк профессиональ осталар катнаша ала безнең бәйгебездә. Без дә алардан да гаризалар көтеп калабыз. Бу очракта датасы, димәк, 20 июльгә кадәр гаризалар һәм шушы эшләрнең фотолары кирәк була. Чөнки 1нче чиратта без офлайн форматта әлеге фотоларга карап, гаризаларны укып, инде претендентларны дип әйтик инде сайлап алачакбыз. Һәм инде алар учратында шушы әзер эшләрен безгә тапшырып, инде онлайн форматта, онлайн булмый инде дөресрәге, жюрилар белән җыелышып, әлеге эшләрне карап, бәяләп, җиңүчеләрне билгеләячәкбез. Иң яхшы эшләрне шулай ук күргәзмә оештыру дигән планыбыз да бар. Анысы инде көзгә таба дип уйлыйбыз. Менә присутственные местада безнең быел художниклар ярышты бит инде. Шулай былтыр Саумы Казан, здравствуй Казань бик матур күргәзмә дә булды. Һәм инде ул тагын бер ничектер безнең проектны тулыландырды кебек. Шуңа күрә менә бу информацияны таратсагыз иде. Сезнең ярдәм кирәк. Әлбәттә, безнең теге үзара без музейларга тәкъдим иттек, ләкин менә бу информация Саумы Казан, здравствуй Казань, аның теге кул эшләнмәләрен эшләргә вакыт та кирәк бит. Вакыт инде чикле. Шуңа күрә информацияны таратуны сездән сорыйбыз. Осталар безнең осталар бит бар. Һәм монда безнең бит ул Казаннар гына түгел, республикабыз осталары да, читтә яшәүчеләр дә катнаша алар, рәхәтләнеп, мондый мөмкинлек бар. Иң мөһиме инде белеп торырга кирәк, бу эшләрне әле җибәрәсе була безгә. Шунысын гына инде аңлап катнашырга кирәк. Һәм инде әле күргәзмә генә түгел, әле буклет чыгару да безнең планда бар. Планнар зурдан әлеге конкурска бәйле. 3нче безнең конкурсыбыз хәзер баручы, ул да булса үз телем бәйгесе. Ул бәйге турында инде күпләрегез бик яхшы белә. Үз телем проектлар конкурсы быел 3нче тапкыр үткәреләчәк. Бу бәйгегә без гаризаларны 30 июньгә хәтле кабул итәбез. Димәк, инде безнең вакыт бик аз калган. Монда проектларны, идеяларны тәкъдим итәргә кирәк. Татар телен популярлаштыруга, татар телен өйрәнүгә кызыксыну уята торган һәм татар мәдәниятенә ниндидер кызыксыну уята торган проектларыгызны тәкъдим итә аласыз. 30 июньгә кадәр без кабул итәбез әлеге гаризаларны үзтелем.ру сайты аркылы. Шушы сайтта әлеге бәйгенең нигезләмәсе дә урнашкан, барлык шартлары да бар. Һәм шушы сайттан ук инде гаризаларны җайлы гына җибәрү мөмкинлеге дә каралган. Бүләкләү фонды шулай ук 2 миллион сум бу юлы да, һәм ул безнең инде
проектларга карап, алар ничә сум таләп итә, шуңа карап бүленәчәк. Шуңа күрә без алдан ук инде җиңүчеләрнең ничә кеше буласын әйтә алмыйбыз. Бу бары тик менә шушы проектларны яклаган көнне жюрилар белән бергә сайлаганда гына ачыкланып бетәчәк. Шуңа күрә идеяларны уйлыйбыз, санап чыгарабыз һәм инде гариза форматында җибәрәбез. Менә безнең монда экраннарда күрәсез, барлыгы шушы 2 тапкыр үткәргәннән соң 13 проект гамәлгә ашырылган. Менә кайберләре экраннарда бик уңышлы гына проектлар. Без аларны презентация рәвешендә инде тәкъдим дә иттек журналистларга һәм алар үзләре дә шәхсән һәр кайсы аерым презентацияларын уздырып киләләр. Бик кызыклы проектлар. Ни өчен быел сроклар шундый кыска, июль ахырына кадәр генә, чөнки без һәр вакыт ничектер соңрак кына презентациялар ясыйбыз, конкурс үткәрәбез, презентация ясыйбыз да, аннан гамәлгә ашыру 2нче елга кала. Быел инде без менә бу 24нче ел белән ябып куясыбыз килә, шуңа күрә аны тормышка ашырыр өчен вакыт кирәк, ярты ел булса да. Шуңа ашыгабыз бәлки, ләкин менә бу тәҗрибә ничек булыр, нәтиҗәсе ничек булыр, ләкин инде кай вакыт шулай бит, ул тиз генә булганда, дедлайн дип әйтәләр бит, тизрәк фикерли башлыйсың, баш эшли башлый, шуңа күрә катнашыгыз. Шарты буенча бу конкурста катнаша ала бары тик Казан яшүсмерләре һәм яшьләре, димәк 5нче сыйныфтан алып 11нче сыйныфка хәтле мәктәп укучылары, безнең Казанда яшәүче һәм укучы, һәм инде 35 яшькә хәтле Казан яшьләре әлеге конкурста катнаша ала. Өчен катнашыгыз дим, чөнки менә монда мәсәлән Акча иленә сәяхәт, бу журналистларның эше. Сезнең арагызда да бар андый кешеләр, бәлки инде тагын шулай ук менә Рәдиф Кашапов утыра, Казан урамнары, бу елсы инде татар хатын-кызларына багышланган комикслар, алар тормыш иптәше белән чыгаралар. Ягъни барыбер һәрбер журналист ул иҗади шәхес. Рәхим итегез сездә. Бер кеше монда чикләр юк, бик күп проектлар тәкъдим итәргә мөмкин. Бу яктан чикләмибез. Шуңа күрә бер гариза юлладыгыз, иртәгә икенчесен юлыйсыз, тагын 2 көннән 3нчесен. Иң мөһиме өлгереп калырга кирәк безнең шушы 30 июньгә хәтле әлеге гариза белән идеяларны юлларга. Менә шушындыйрак безнең конкурсларыбыз бара. Көтәбез катнашучыларны һәм инде шәп проектлар. Инде Итил фестивале турында да әйтеп үтәргә кирәктер. Юк, Алсуга сүз бирик әле, гафу итегез. Без күп Идегез башта Алсуга сүзне тапшырабыз. Хәрәкәттә бәрәкәт Алсу былтыр татарларның этник төркемнәренә багышланган иде. Быел кайсы темага багышлана һәм аның локациясе, урыны, вакыты шулай ук каламы я булмаса үзгәрәме? Хәерле көн барыгызга да. Бу елны да шулай ук сәгать 6-да Кабан күле ярында хәрәкәттә бәрәкәт һәр пәнҗешәмбе булачак. Теге елны этник төркемнәрнең биюләренә багышланган булса, бу елны инде без менә бу китапны алып, бу китапны бик әз кеше карый, без менә аны ачып кешеләргә тәкъдим итәбез дип әйтә алмас идем. Менә мондагы уеннарны, татар халык уеннарны Гай Тагиров үз вакытында җыйган халык җырлы биюле уеннарны без менә һәр кич бер уенга багышлап, аны өйрәнеп һәм дә төрле уеннар да уйнап, менә шулайрак булачак. Биюле уеннар, менә татар бию өйрәнәсе килгән кешеләр, биергә ярата торган кешеләрне чакырып калабыз. Менә Фәнзилә апа әйткәне, июльдә туйга багышланган, менә хәрәкәттә бәрәкәттә парларны табып, чөнки кичке уеннар алар яшьләрне парлаштыралар иде. Менә шулай итеп хәрәкәттә бәрәкәттә парлаштырып, Байтирәккә барырга насыйп булсын. Анда хәрәкәттә бәрәкәт әйткәндәй, сез хәтерлисездер, беренче елларны ул биюгә генә багышланмаган иде. Монда инде татарча йога да, брейк-данс, аэробика һәм башкалар төрле шәхесләр белән, Гөлназ Сафаровлар, Горкинский, Аметьевский лесларда, төрле паркларда, төрле юнәлешләргә багышланды. Инде без узган елны шундый
хәл иттек, бары тик татар биюләренә генә, яисә татар уеннарына гына, кичке уеннарына багышларга. Чөнки ни өчен безнең нәкъ менә шушы юнәлеш халык җыя, һәм аңа халык яратып йөри. Хәтта инде туристлар кушыла. Менә әгәр дә күрсәгез, монда бик күренми, хәтта менә ул карап торучылар анда гадәттә күп була, шулкадәр. Һәм инде узган елны татар утарының кафесы бар, бераз гына иртәрәк килдем дә инде шунда керәм, бөтенесе минем белән күрешә. Мин шундый билгеле шәхес икәнне. Шундый аптырап киттем инде. Казан үзәгендә бөтен кеше минем белән бер кафеда күрешә. Алар баксаң, бөтенесе хәрәкәттә бәрәкәтне көтеп утыралар икән. Шуңа күрә менә информация, менә һәр монда бит инде атна кич, ягъни пәнҗешәмбе кичке 6-да бергәләп берләшәбез монда. Чыннан да, монда уеннар да, биюләр дә, аннан соң шулкадәр чыннан да менә бу кызлар, егетләр бергә кушыла бу проектта. Анда өйләндерергә дә мөмкин дип уйлыйм. Чөнки без менә былтыр берничәсендә катнаштык. Ул чыннан да бию, ничектер Таныштыра, кавыштыра. Группадашлар безнең анда әллә ничә еллар буе бер-берсен күрмәгән группадашларның очрашу урынына да әйләнде. Ул хәрәкәттә бәрәкәт, атна сайын килеп бергәләшеп биеп китә торган булдылар. Һәм хәзердә инде сораулар килә, кайчан башлана дип безгә, кайчан башлыйсыз инде җәйне дип, инде кыш көне язучылар да булды. Менә быел да буламы дип, менә быел да була. 13 июньнән башлыйбыз. Бу безнең инде даими биючеләребез бар. Һәм әйтеп китте бит инде безнең менә кунакларыбыз, Казанга килүче туристлар арасында менә былтыр бигән татарча да, русча да белмәүчеләр бар иде. Менә гомумән инглишчә аралашалар, ләкин безнең белән бийләр. Чөнки биер өчен хәтта менә музыканы аңлар өчен тел кирәкми, монда рәхәтләнеп менә bütün хәрәкәтләрне кабатлыйлар, күзләре яна. Ул менә шундый безнең өчен дә бер кызык тәҗрибә булды бу яктан. Узып барганда музыканы ишетә, музыка ул җәлеп итә, нәрсәсен монда дип киләләр һәм шуннан да кушылып барысы да менә 2 сәгать бийләр безнең белән. Һәм Самардан килгән бер татарыбыз елый, бу бит безнең онытылган бию. Ничек инде Казан уртасында бүтән Казан шуны елый, анан микрофон алып сөйләде дә ул. Ягъни менә шундый тәэсирләр үзебездә бик хисләнәбез, бу проектны бик яратабыз. Гомумән һәрбер проект безнең өчен бик кадерле. Инде сораулар сездән хәзер кыскача гына шул, тиз сөйләргә тырыштык. Әгәр дә сораулар булса, Итил, әйе. Итил фестивале. Бу инде безнең менә древо жизни, ул безнең чыннан да борынгы горыф-гадәтләр кайтарылса, инде Итил фестивалендә без менә бу халык традицияларына заманча караш. Ул теге переосмысление дибез инде без аны. Монда инде бәлки бераз гына альтернатив юнәлештә бардыр. Монда инде безнең төрле республикалардан, шулай ук Мәскәү, Петербургтан кунаклар, Мариэлдан, Уфадан шәһәрләрне санап китсәк инде, һәрбер милли республикадан Идел елгасы берләштергән безнең халыкларны җыябыз, тәкъдим итәбез. Шулай ук заманча дизайнерлар, мәсәлән, Печән базарларында без татар дизайнерларын, яшьләрне тәкъдим итсәк, монда инде без менә Мары иленнән нинди дизайнерлар бар, Уфадан нинди, Удмуртиядан нинди, Мордвалардан нәрсәләр, кызыклы юнәлешләр һәм чыннан да өйрәнергә дә мөмкинлекләр бар. Без былтыр панно да тәкъдим иттек, шулай ук яшь бер художникның, рәссамның эше иде ул, шундый Шигүле Микулай фильмын тәкъдим иттек. Гомумән һәрбер майданда, балалар өчен майдан бигрәк тә яратып кабул ителә. Анда инде менә шушы милли уеннар, милли бизәкләрнең раскраскалары, аннан соң тагын да хәрәкәтле менә Айсылу инде әни буларак бәлки күбрәк тә әйтер нәрсәләр булганын мин анда җитешә алмадым, ләкин ел сайын безнең инде беренче ел бу ЗАГС янында, Чашы янында булган иде, Казан янында. Хәзер инде без менә шулай ук Горький паркына күчтек, ул зеленая зона, быел древо жизни да шул яшел зонага күчә. Анда ничектер рәхәт, теге уютно диләр инде татарча әйтсәк, чын татарча әйтсәк, уютно анда. Шул.
Һәм инде әлбәттә менә стихи на балконеда да шушы итил фестивалендә дә безнең кунакларыбыз була, хедлайнер дип әйтергә ярамый хәзер, кунаклар. Һәм әле кемнәр икәнен без үзебез дә белмибез, уйлыйбыз. Бәлки сездән нинди киңәшләр булыр? Ау? 10 август дип торабыз, ләкин менә безнең древо жизньга бик якын. Бәлки әзрәк даталарны күчерербез дә. Әлегә 10 август дип. Соңрак хәбәр иттеләр әле Әйе, яңадан. Тәгаен. Хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Рәхим итеп. Радив Кашапов, мен Фәнзилә апага сорау, мен кичә килдек бу чакыру инде, анда язылган инде методистом, театральным режиссером һәм тәгамилдым, никах, ну, туйларны оештыручыларны чакырмыйлармы ни? Мен алга инде туй өчен барлык нәрсә, ал театр гына икән дип. Шуңа күрә, мен алам бу бит төп булырга тиеш. Әйбер хәзер кеше бит үзе бер нәрсә белми, ул тәҗрибәле кешене чакыра да, менә безгә чын татарча туйны үткәрегез дип. Яисә менә мин хатын бер ел гына балды Удмурт туена хәзер шаккатайым Мин анда. җавап бирәм хәзер. Әгәр дә сез теге хәзер туй үткәрүчеләр килеп, безнең семинарда без сезгә менә шундый дип сезгә инструмент бирәбез дип исәпләсәгез, сез хаталанасыз, чөнки безнең өчен бу очракта менә безнең төп максат, ни өчен без бу семинарны башладык? Иң зур проблема безнең татар, гомумән туйлар, татар гына түгел, туйлар белән эшли торган төркемнәребез юк дәрәҗәсендә. Әле менә бүгенге көндә без башларыбызны катырабыз татар утарындагы татар туена без кемне чакырабыз? Кем эшләячәк анда? Кайсы төркем? Мин инде хәзер үзем кайсы бер кешеләр белән әзерләнәм, бәлки сез минем белән эшләрсез. Мин менә ничек күз алдыма китерәм, минем җитәкчелектә без шушыны эшләмәкче булабыз. Чөнки анда туйның башыннан алып ахырына кадәр күрсәтү була мөмкин түгел. Чөнки мин 20 минуттан соң килеп керәм, мин 1 сәгатьтән соң килеп керәм. Анда һаман менә шушы бер әйберне безгә кабатларга кирәк, һәм бу булырга тиеш җитез анда. Тыюлар да булырга тиеш, анда амулетлар да булырга тиеш, анда кием дә булырга тиеш. Анда менә без хәзер күз алдына хәзерге көндә тик заданиесын эшләп бетердек, һәр утарда нәрсә булырга тиешлекне. Анда киленнең баш киемен алыштыру, нәрсәгә бәйле ул. Хәзерге туйда аны бит эшләп булмый. Әгәр дә сез аны әлеге дә баягы эшләп була торгандыр, әгәр дә Тамаданың үзенең үз максаты шушылай булса. Тамада белән безнең проектлар алар полюсларда дип әйтә алмыйм, ләкин алар бер кадәр параллель дөньяда дип әйтик. Менә безнең өчен Өйрәнсәләр сездән. Өйрәнсеннәр, килсеннәр дип исәплим мин. Мәсәлән, менә иртәгә мин гомумән туйларның универсаль күренеш икәнлекләрен, универсальлеген күрсәтәм. Бөтен Идел буе халыкларына нәрсә универсаль? Мин шул турыда сүз кузгатам да, аннан соң без инде локаль традициялар турында сүз кузгатабыз. Һәм фольклор төркемнәрендә, менә мин белгән фольклор төркемнәрендә нинди хаталар бар, алар турында сөйлибез. Һәм инде, мәсәлән, әйтгәндә, иртәгә безнең тагын бер рус телендә була бит инде безнең семинарыбыз. Иртәгә без бер кичкенә генә, остахана сәгать 1 сәгатьлек остахана инде ул. Киленне кияү йортында каршы алуына без импровизацияны эшлибез, ләкин без аны эшлибез режиссура буларак. Нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Чөнки туй ул зур бер драматик күренеш, һәм аның эчендә нәрсә генә юк. Тамада беренче чиратта ул мәҗлес. Мәҗлес өчен бит инде тамадалар, ләкин тамада үз өстенә аламы киленне сорарга килүне. Андый тәҗрибәле специалист булса, минемчә аның эше күп булыр иде. Әлбәттә, әгәр дә без менә безнең төп максатыбыз, әйтик, менә озакламый уяв була, Петрау була. Шунда туй пишмагы әгәр дә эшләргә теләсәләр, анда ни кадәр, мәсәлән, утарга килеп керүгә, без шундый максат куйдык. Утарга мин килеп керәм икән, гап-гади тамаш менә шушы кунакка килгән әлеге безнең проектка ул чумарга тиеш, һәм ул чума каядыр бер 20 минутка 9 ноктада. Безнең бер утар белән икенче утар территориясе 15 метр. Без шушылай итеп бүлеп чыктык. Анда менә кемдер бөтенесенә кирип тәлгермәс, ләкин бынсына кергәндә анда инде теге тулы шын татарча әйтсәк погружение. Шын татар җимсезләре менә без инде анда тулы канды эшләмәкче булабыз. Әйткәнебезчә, уртаклыклар янында искиткеч күп аерымлыклар бар. Безнең әлбәттә телләрне саклау дигән җөмләбез бар безнең беренче чиратта. Тел саклау дигән вакытта без беренче чиратта килеп кирдем икән, шуңа күрә Удмурт утарына килеп кирдеңме? Синең кулыңа тоттыралар сыңынтын Удмурт җыры текстын. Син Удмуртча гармонга кушылып җырларга тиешсең.
Һәм инде сүзен карар мин утмурча җырларны бит дигән бәлки горурланып та кайтырсыз, ләкин шул ук вакытта безнең анда егет кияү белән кәләштә булачак. Бу аларга без менә беркадәр үзенчәлеген күрсәтмәкче булабыз. Һәрбер авылның шул исәп беренче чиратта һәр халыкның шул исәптән һәрбер авылның бер халыкныкы булса да үзенчәлекле туй йолалары бар һәм ул туй йоласында анда гаҗәп кызыклы, ул катлаулы тыюлардан, теләкләрдән, шул ук вакытта төрле саклагыч бөтүләрдән дип әйтик инде татарчага тәрҗемә итсәк, ул кием алышына, статус алышына һәм аның бөтенесе нәрсәгә нисбәтле оештырыла. Ул әлбәттә сәламәт гаилә, ягъни сәламәт буын калдыру өчен анда искиткеч күп үзенчәлекләр бар. Орлыкта сибәчәксез һәм аңлаячаксыз нәрсә өчен орлык сибелгән, ул уртак, бик күп халыкларга уртак. Бу очракта орлык дигәндә без инде чәчү культурасын күз алдына тотабыз. Һәм анда сибәчәксез дип әйтәбез, кәләшләр менән ни өчен эшләнелә ул, ни өчен акча? Аларның урыннары кайда? Менә шушы сорауларга без беркадәр җавап бирергә һәм инде беркадәр өйрәтмәкче булабыз. Тагын бер сорау бар. Мөмкин мин Алиядән бу җавабын көтмәдем инде. Менә була алмашуар. Мәсәлән, ялгышмасам, Кореев театрында булган инде бит инде лабораториядә, анда булган инде мәсәлән, Молчанка спектакле. Бик җитди спектакль, яшүсмерләргә кызыктыр инде, бик шундый коточкыч. Алгышмада булган инде бит анда спектакль теге аутист турында, бала турында, мин оныттым инде, Юмры баш турында. Яисә менә мондый пьесалар көтәләрме анда? Яисә анда булачак мин помидор, мин гөмбә һәм без кайда сәяхәткә барабыз. Чөнки мин аңламыйча Алия үзе әйтте, аңа кызык проблемалар булган әсәрләр. Ләкин Алия белән бу турыда сөйләшкән идек, Апуш барлыкка килгәндә дә әлбәттә инде үсмерләр өчен ниндидер җитди проблемаларны күтәрмичә генә Апуш менә шундый безнең Апуш әлегә теге күбрәк әкиятләргә бәйле, ләкин инде без икенче елны ук Дети Майны Зөләйханың авторы Гүзәл Яхинаның Дети Майы берничә студияны берләштереп чыгармакчы идек Айдар Запаров белән, ләкин ул килеп чыкмады, чөнки авторны бит инде хәзер әсәрләрен кулланырга ярамый әлеге вакытта. Булай әлбәттә җитди темалар Апушта булачак. Киләчәктә моны инде үзләре үсмерләр, хәтта менә шул Алиянең балалары да ни өчен теге Апуш спектакльләренә йөрмисең дигәндә, менә ничә шундыйрак спектакльләр юк. Алар кирәк, чөнки без әлегә тел өйрәнәбез. Беренче елларны ул безнең өчен бик теге табигый. Менә мондый әкиятләр белән кирип китү, балаларга күрсәтү, ләкин инде кайбер студияның бәлки юнәлеше дә булып китер, ниндидер менә шундый теге сложный темы, социаль темалар. Шуңа күрә бу конкурс теге әлбәттә заброшка ул барыбер дә менә без сез әйткән лаборатория эскизы ул инде 18+, менә хәзер уйлап карасаң 16+, ләкин без менә 18-гә кадәр эшләргә тиеш. Газета «Суар», Татьяна Васильева, можно перевод на русский, пересказ? Я понимаю, весь текст невозможно, но тем не менее, хотелось бы тоже понять. Было заявлено русско-татарская пресс-конференция. Спасибо. Да, извините, пожалуйста, мы думали, вот, да, конечно, Айсулу, может, расскажем? Да, если кратко, да, ведь? Да, если говорить о конкурсах у мэрии Казани, сейчас 3 конкурса. У нас идет это конкурс для татарских пьес, для детской и подростковой аудитории. Стартовал до 1 июня, мы принимаем заявки от всех желающих. Заявки принимаются на адрес конкурс kazan@mail.ru. То есть здесь автор должен прописать про себя в заявке и прикрепить пьесу. Максимум 2 пьесы можно прикрепить. Что касается номинаций, значит, здесь у нас будут 2 большие номинации. Это мы делим условно пьесы для детской аудитории, это до 10 лет, и с 11 до 16 лет это подростковая аудитория. Вот мы делим эти пьесы на 2 большие категории номинаций, скажем так, и еще 2 подкатегории у нас получаются в каждой номинации. Это пьесы для
малого числа персонажей и для большого числа персонажей в каждой из этих номинаций. Таким образом, у нас будет 12 победителей, первое, второе, третье место. Первое место у нас... Так, ага. Сейчас. Так, значит, автор, который занял первое место, 110 тысяч рублей, второе место 90 тысяч рублей, третье место 70 тысяч рублей. Победители будет определять члены жюри, комиссия. Вот. Это что касается нашего конкурса «Алмашуар». Второй конкурс – это конкурс декоративно-прикладного искусства «Салма Казан. Здравствуй, Казань», который проходит в этом году третий раз. В этом году вот как раз-таки среди мастеров декоративно-прикладного искусства. Также принимаем заявки до 20 июля по 4 направлениям. В этом случае у нас керамика, кожаные изделия, да, вышивка и... Так, 4 направление. Не забыла. Так, керамика, кожа и войлоковаляние. Да. От 18 лет все желающие мастера профессиональные могут принять участие вне зависимости от места проживания. Мы принимаем заявки до 20 июля. Это фотографии работ. Затем уже мы отберем лучшие фотографии работы, скажем так, и будем принимать уже эти работы для того, чтобы члены жюри могли их оценить. И также победителям денежные призы. Первое место 100 тысяч, второе место 85 тысяч, третье место 65 тысяч рублей. По итогам конкурса будет организована выставка, также планируем буклет издать. Это вот что касается конкурса «Салма Казан. Здравствуй, Казань». Также у нас конкурс «Уйстелем», конкурс проектов для популяризации татарского языка и татарской культуры. Цель конкурса такая, у нас проводится он 3-й год подряд. Призовой фонд 2 миллиона рублей. Мы их уже в зависимости от того, сколько стоит проект, каждый автор идеи, он оценивает свой проект, преподносит смету, и члены жюри выбирают победителей, и 2 миллиона рублей делятся между победителями. Они должны будут реализовать свои проекты до конца этого года. В начале следующего года уже будет презентация реализованных проектов. За 2 года 13 проектов было реализовано у нас таким образом. Вот. Это вот что касается конкурсов. Говорили о образовательном формате, это «Древо жизни» у нас, и о фестивале «Итиль». Это 7 народов, коренных народов Республики Татарстан. Если в образовательном проекте, образовательный проект «Древо жизни» у нас посвящен году семьи, да, может, несколько слов тоже скажете? Так, вкратце, «Древо жизни», значит, в этом году у нас будет проходить 3-й раз. Он был как бы заявлен с самого начала как знакомление, ну, просветительский проект, который прежде всего ставит перед собой задачи рассказать и дать понять, потрогать руками, сделать самим какие-то традиционные явления коренных народов Республики Татарстан. В этом году, с учетом года семьи, оно у нас посвящено, у нас будет 2 мероприятия больших. Это, значит, свадьба под древом жизни, 7 свадеб под древом жизни. В 7 подворьях будут демонстрировать свои свадебные традиции татары, русские, чуваши, мари, мордва и башкиры. А 7 августа, в продолжение года семьи, свадьбу сыграли 3 июля, 7 мы уже будем приглашать на праздник, связанный с рождением детей. То есть это будет мир детства, это и именно речение, это ритуалы и обряды, связанные с рождением ребенка, и, естественно, детский мир, это игрушки, это будут игры детские, традиционные, национальные. То есть проект, он практически 100% интерактивный, то есть на нашу площадку попадаешь, там ты уже что-то делаешь, какие-то задания выполняешь. Ну, надеемся, что это будет интересно, и ждем всех. И про «Итиль» тоже несколько слов скажу. 10 августа у нас очередной «Итиль», 4-й год проводим уже. И тоже вот получается у нас мы обращаемся к культуре наших коренных народов, но уже переосмысливая. То есть это современный взгляд на культуру, на искусство, на традиции, да, народов. То есть как они воплощаются. Дизайнеры
через музыкантов, особенно музыканты, например, представители русской культуры, они обычно являются гостями основными из Москвы, из Петербурга. Первый год была Манишин, кстати, не русская культура, как Маниша, кто она, таджик? Таджик, по-моему, да. А в прошлом году Тина Кузнецова, это выпускница нашей музыкальной школы Тина, очень ее казанцы любят. В этом году мы думаем пока, кто будет, а вообще представители всех народов, именно современные музыканты, дизайнеры, и даже у нас, конечно, основная там еще тема еды. Я сама лично очень люблю печи и жду идти каждый год, чтобы съесть, отдохнуть на природе и да, угоститься перепечами. Айгуль, скажешь несколько слов про Харакет Баракет? Проект «Харакет Баракет» вот уже идет 3-й год, с 2021 года, и в том году он нашел свое постоянное место. Если до этого в парках Казани проходили эти вечера, то в этом году это будет, в том году он нашел свое постоянное место, это у озера Кабан, у Камаловского театра. Каждый четверг в 6 часов музыканты, профессиональные танцоры, играя, танцуя, народ обучают татарским танцам и татарским народным молодежным вечерним играм. Вот. В этом году играть будем очень много, танцевать будем очень много под живой звук, поэтому добро пожаловать Харакетке Баракет на проект. А когда начинается? 13 июня в 6 часов. Каждый четверг. Четверг, 18:00. Начиная с 13 да, июня. но мы хотели на этой неделе, но показывает, что дождь, поэтому не стали рисковать. Поэтому вот, а потом уже дальше каждый четверг, 18:00. Еще вот вопросы. А остальные праздники, вот Итиль, где будет проходить в этом году? Это парк Горького, зеленые зоны. И древо жизни тоже там же. Да, древо жизни мы первый год в парке Черное озеро делали, но потом переместились в другую часть парка Горького, а в этом году решили все. Еще можно про сотворение спросить. Сотворение будет в этом году? Вот с финансированием решается вопрос, там за счет грантов мы проводили, поэтому если выиграем грант, да. Спасибо. И, конечно, про Казанский Сабантуй, это 3 площадки, да, Березовые рощи в Мирном и в Дербышке, и у озера Лебяжье. И ожидается, что у нас много будет гостей БРИКС. Мы, конечно, вот в прошлом году, чем отличается у нас Сабантуй, в прошлом году мы были в себе, внутри как бы, а в этом году у нас даже вот символы площадки – это открытые ворота и окна в мир. То есть, да, мы народ сильный, но мы открыты. То есть открыты миру, и мы очень любим гостей. Основной позыв такой. Тагын сұрауларыңыз болса, хөрмәтле коллегалар, рәхим итеп. Уважаемые коллеги, если нет вопросов, мы желаем организаторам успехов на все лето. И надеемся, что еще мы увидимся и встретимся в рамках пресс-конференций, посвященных конкретным проектам. Да. Поэтому уңышлар. Һәм Апуш бәйрәмендә көтеп калабыз бүген. В 16:00 ДК Сайдаш. Сегодня праздник Апуш. Приглашаем.